Исәнмесез, хөрмәтле дуслар. Матур итеп кояш атканда һәм матур сайраган кышлар астында без бүген Саба районына кайтып та җиттек. Һәм бүген безнең чираттагы кунакларыбыз Талант шаира минедән нормально. Дуслар, бүген без Сабада һәм безнең бүгенге кунакларыбыз Альберт һәм Гүзәл Галимуллиннар. Әйдәгез әле үзләре белән дә якыннанрак танышыйк. Менә бүген дуслар әйтеп үткәнемчә инде кунакларыбыз Гүзәл һәм Альберт. Ничек сезнең хәлләрегез? Аллаһ шөкер, әйбәт. Сез бит җырлыйсыз? Әйме? Каян башыгызга килде бу идея? Җырлый башлау дигән? Без 10 класста очраштык Альберт белән. Ул безнең мәктәпкә күчеп килде. Менә шуннан бирле без инде аралашып, сөйләшеп киттек. Йөреп киттек иман. Әле без җырлыймы, ул гитарада уйный икән, аларын битне белмибез. Кисәк кенә бу хәбәр икебезгә дә башыбызга сукты. Шуннан соң без инде әйдәле менә син уйнап кара, мин җырлап карыйм дип, без башта выпускныйга әзерләнгән идек үзебезнең мәктәптә. Анда уялдык выступать итәргә. Инде җырлар әзерләйм. Шуннан соң әйдә все бүтән уялмыйбыз дип, җырлар әзерләй бергә дуслар белән җыелыша башладык. Сез әле җырдан башка тагын нәрсә беләндер шөгыльләнәсез? Шулай бит анда сыер савасыз, тавыклар карыйсыз. Укытучы булып эшлисез, авылда яшәгәч. Сөйләп җибәрегез әле авыл тормышы турында. Альбертлар үз йортлары белән торалар. Без хәзер торабыз. Аларның маллары бар, без маллар карыйбыз. Укытучы булып эшлим. Колледжда үзебезнең предметта. Экономика, химия, биология, экология фәннәрен. Пожалуйста, килегез, укытам. Юк, килмибез. Альберт, безнең Инде Найский битендә эшлим. Старший менеджер булып. Обращайтесь. Гүзәл, Альберт, Сабада яшьләр күпме? Менә безнең үзебезнең классташларыбыз даган, үзебездән әз генә кечерәкләрдән, алараклардан күбрәк хәзер Сабага кайту яклы. Казанга китеп, менә уже квартиралар алып торган кешеләрдән кайталар. Без башта бик аптыраган идек инде, ничек алар шулай китерләр, ничек анда яшәрләр микән дип. Кайталар чынлап тагын. Чөнки үзегез белеп торасыз, монда бүтән условиялардагы нәрсә тутырылган. Менә кичләрен нәрсә эшлисез? Кичләрен ничек үткәрәсез? Монда бит инде шәһәрдән аермалы буларак кафелар, ниндидер күңел ачу үзәкләре дә юктыр. Үзебез күңеләшәбез. Шулай спорт белән шөгыльләнеп буламын да, любой условие бар. Менә безнең монда бассейннардагы, спорт залларга керүләрдәге шәһәр белән чагыштырмача бушка дип әйтсәң дә була инде. Спорт комплекска любой вакыт кереп була. Җырлар белән йөрисезме менә банкетларда да чыгыш ясап? Әлегә юк. Менә безнең хәзер шундый планнарыбыз бар. Без университетта бергә репертуарыбызны әзерләп, шундый планнар белән яшәп торабыз әле хәзергә. Булай без моңарчы кафеларда выступать итәдерегә. Теге живой звук дигән әйбер шуны. Сез аны Сабада гына эшлисезме инде әллә башка районнарга да барасызмы, шәһәргә бәлки барып киләсездер? Шәһәргә баргалап киләек без. Казанга йөриек часто. Кафеда җырларга. Шәһәр дигәчтен инде менә шәһәргә күчеп, шәһәрдә иҗат итәсегез килмиме? Юк. Без үзебез менә шушындый матур үзебезнең байлар сабасын бик кулай күрәбез яшәр өчен. Монда тыныч тагын, монда шундый саф һава, чыгуга менә үзегез дә күрәсез инде ничек монда матур. Хәзер безнең бигрәк тәге матурлатлар Сабаны парклар, безнең яр буе шундый матур җирләр төзеделәр, һәм төзеп торалар. Менә безнең клиятыбызга генә яңа тулай торактар салып торалар, яңа зданиялар. Бер җирдә юк менә матурлык. Шуңа күрә без Казанга барган саен ул пробкада генә утырсак та все үзегезгә булсын, пожалуйста. Безгә тынычлык кирәк дип шулай кайтабыз. Димәк, алга таба сезнең Казанга күчү яисә башка шәһәргә күчү уйлары килмәячәк тә һәм килмәячәк сездә. Шулай бит? Килмәс дип уйлыйбыз. Дип өметләнәсез. Өметләнәбез, чөнки моннан да рәхәт җир бүтән нәрсә булыр микән инде ул. Менә Сабада яшьләргә кайтып эшләр өчен эш бармы?
Менә сез ничек уйлыйсыз? Ярар, менә колледжда ул көлиятте укытучы булып эшләргә кайтучыларга урын булыр микән? Бездә алар 5 куллап алалар. Шуңа күрә кайткан укытучыларны без бик көтеп кенә торабыз. Эшләгән кешегә эш һәр чакта, һәр кайда да бар дип уйлыйм мин. Эшләргә теләгән кешегә. Менә сезнең кебек артист кешеләргә, җырлаган кешеләргә нинди мөмкинчелекләр ачыла бирде? Безне моңашы без Ви белән выступать итәдек. Ул вакытта бездә хайраңна концертка чакыралар иде. Үзебезнең районнарда йөридек, организациялар белән выступать итәдек. Ул вакытта без шул группа белән бик рәхәтләнеп бергә эшлидек. Хәзер без икәү әле покага менә потенциалыбызны ачып кына йөрибез дип әйтсәң дә була. Шулай ук үзебез тырышсак, булырга тиеш алла берсе. Юк, әгәр дә менә сез җырлап, сабада гына калсагыз, үзегезнең тамашачыгызны таба алмаспыз дип курыкмыйсызмы? Юк, безнең уже безне яратып караучы дусларыбыз бар. Шулардан башлап җибәрсәк, аларның дуслары, туганнары дип карасак, инде алла берсе тамашачыбыз. Сезнең авылда яшәү теләге ул кичкенәдән үк бар идеме, әллә сез үсә төшкәч менә шәһәргә күчү теләге белән дә янып алдыгызмы? Ничек булды бу хәл? Кичкенәрәк вакытта бит бөтен кешеләр хыялланадыр инде, ул шәһәрдә нисәдер көтәдер шикелле, андагы зур зданияларны күреп, зур матурлыкларны күреп, аннан соң ул хыял кергәнгә сүнә башлады. Укырга кергәч, анда уже теге кипиш, гөл кеше, гөл тавыш, ниндидер дым, ниндидер төтен. Безне ул шуны куркыта башлады. Димәк, сез монда мәктәпне тәмамлагач, Казанга барып укыдыгыз да? Һәм кире әйләнеп кайттыгыз, шулай бит? Шулай. Менә җыр буенча да сүз килә. Сезнең җырларыгыз нинди репертуардан тора? Кемнәрнең җырларын күбрәк җырлыйсыз? Нинди телдә җырлыйсыз? Бөтен телдә. Безнең инде определенный исполнительләр юк. Инде җырышы, җыр күңелгә ята, без шуны башкарабыз. Җыр популяр хәзерге моментта. Без шуны карыйбыз инде күбрәк. Ничә җырыгыз бар менә хәзерге моментта дип әйтик? 100 бармы? 50-дән артык. 100-дан артык. 50-дән артык. 50-дән артык. Аха. Димәк, әйдәгез инде җыр турында күп итеп сөйләшкәчтән, хәзер без сезнең белән әзрәк җырлап та алыйк. Шулай бит, тамашачыларны сезнең җырлавыгыз белән сөендерик. Жили-были мы на краю, с нами был теплый июль. От пятерки сломанный руль, с тобой играли в жизнь, в которой будем жить. Но сажусь в последний вагон, я теряю все, а ты сон. Помнишь, по камням босиком, ты в папином трико, как это далеко. I choose to be happy. You and I, what a diamonds in the sky. It was showing stars.
at sea, version of ecstasy. When you hold me, I'm alive. What a diamonds in the sky. At first sight, I feel the energy of sun rays, and I saw the light inside the shine bright. Turn on, you and I. You're beautiful like diamonds in the sky. Like two eyes, come alive. We are beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. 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 Мындагы сабаның матурлыгын күреп, дуслар, хәтта үзебезнең дә инде авылга кайтып яшисе килә башлады. Яшьләргә шуны гына әйтәсе килә, әгәр дә сезнең авылга кайтып яшәрлек мөмкинчелегегез бар икән, кайтыгыз дуслар сабага, монда шундый рәхәт. Сезнең белән мин авылда калып тапшыру иде. Барыгызга да пока-пока.